Яшәсен реализм. Он 5 көнлек ипи карточкасын онлата алсаң, 3 кило 400 грамм он килә. Кышкы каникулга Әлтәфи киндер капчыгының төбенә кадерләп кенә әнә шул онны салып кайтты. Урман пишмагыннан чыгуга бераз түбәндәрәк Әлтәфинең авылы күренә. Айга якын инде кайтылмаган иде. Авыл үзгәргән. Авыл кар диңгез эчендә калган. Анда-санда күккә туп-туры төтен күтәрелә. Кайдадыр ыңгырашып капка ачылганы, шана шыгырдаганы ишетелә. Кырда эт тә юк. Хәер, куян эзе, бүре эзе аркыл да торкылы кар өстен чуарлаган. Әлтәфи хәзер бүредән курыкмый. Бердән алып 9га кадәр бүре күргәне бар аның. Баштарак курыкты, ләкин хәзер Әлтәфи тәҗрибәле. Кесәсендә калайдан ясалган сыбызгы һәм бер кап шырпы. Сыбызгы тавышы йырткычларны әсәртә. Инде 2-3 маякны йолкып алып, юлдан салам җыеп ут та ягып җибәрсәң, бүре халкы ут яктысыннан куркып элдертә генә. Соңгы елларда бүреләр арткач, алар турында әллә ниткән әкиятләр туды. Имеш, фәлән авылдан бер егетнең кичкә кырын күрше авылдан кайтканда каршына 7 бүре чыгып утырган. Егет читкә кереп әйләнеп узмакчы була. Бүреләрнең берсе каршына төшеп утыра икән. Шулай җафалангач, егет бер салам эскертенә барып өстенә менгән. Бүреләр дә эскерт әйләнесенә тезлешеп утырганнар. Егет эскертнең бер башына ут төрткән. Ләкин бүреләр тыныч кына читкәрәк китеп утырганнар һәм эскертнең янып беткәнен көтә башлаганнар. Иртәгесен кар басуында эскертнең каралып чыкрайган урынында 2 күнитек тапканнар. Эшләрендә адәм аягы ди. Шылгаулар арасыннан бер язу чыккан. Мин дип язган ди, фәлән авылыннан фәлән, каршыма 7 бүре чыкты. Эскертнең янып беткәнен генә көтәләр. Бәхил булыгыз. Гөлниса, бәгырем, елама. Үзеңә тиңнәрне табарсың дип язган ди. Имеш, күрше авылда төн уртасына кадәр басу түреннән бер адәмнең "Агайлар, коткарыгыз" дип кычкырганы ишетелгән ди. Авыл факир генә сулый. Кемнәрдер кое сиртмәсен чыгырдатып су алып яталар. Ачлык вакытында шул су дигән нәрсәне су китерүне Әлтәфи гомумән сөйми. Ни чуртыма ул суык су. Ашказының пух итеп тормагач, кое суы, чишмә суы нигә? Халык су ташый. Сугышка кадәр суны һәр өйгә күпме ташысалар, әле дә шулай ташыйлар. Кыюларда су кимәми. Чишмәләр һаман шулай берни дә булмагандай агалар. 3 кило 400 грамм он күтәргән Әлтәфи авыл урамыннан бара. Аларның капка төбе көрәлмәгән. Капка кар тау астында калган. Ат керәсе булмагач, ничек тә ярый шул. Саламнан нигез салып йортны Әлтәфи үзе җылыткан иде көзен. Тәрәзәләр зәңгәрле аклы булып каткан. Тәрәзә пиалаларында училищедагы географ сөйләгән бөтен флора, фауна бар. Әллә ниткән гигант абагалар, эвкалиптлар, әллә ниткән ихтиозаврлар, динозаврларның сурәте төшкән. Бызга катып каралган авыр ишекне ачып, Әлтәфи өйгә керде. Әнисе суга барырга җыенып йөри иде. Мич арасыннан Әлтәфинең кече энесе килеп чыкты. Төпсез ыштан кигән, ялан аякка әтисеннән калган озын кунычлы киз итекләрне киеп куйган. Аяклары итекнең төбенә төшеп җитмәгән, атлый алмый. Борын асты юеш, үзе шат. Хәер, Әлтәфиләр нәселендә тормышның теләсә нинди шартларында да борын салындыручы юк. Әлтәфи ялт итеп капчыкны салды да әнисенә тоттырды. Бу малайга хәзер үк буламык пешереп бирәни. Туйганчы бер ашасын диде. Әнесе һаман авыз йырып торды.
Әлтәфи су алырга үзе китте. Авылда ирләр затыннан бер әлтәфи генә су китерә. Халык көлә, иптәш малайлар көлә, очраган берсе «Хатынша, яулык бер кәнәсең калган» дип теш ыржайта. Әлтәфи бу сүзләргә төкерә. Беренчедән, ул укыган кеше. Укыган кешеләр арасында йорт эшен алай катгый бүлешү юк. Икенчедән, Әлтәфинең әнисенә ярдәм итәсе килә. Әнисе сугышка кадәр дә рәхәт яшәмәде. Әлтәфинең әтисе эшкече иде. Кешеләргә, район оешмаларына, колхоз йортларына морҗа чыгарып бирде. Акчасы мул була иде. Ләкин салды. Үзе юньле кеше иде. Салгач гел әйбәтләнә иде. Ләкин салганча иртән вәгъдә бирә. Салу начар эш. Бер дә капмас идем фәлән төгән ди. Кич җитә. Әти кеше нәрсәгәдер борчыла, быжгый башлый. Балаларга бәйләнә, ишек алдын себерә башлый. Дуңгыз абзары ясадыгыз инде. Мин булмасам ничек яшәр идегез дигән була. Быжгый да себеркесен ыргытып чыгып китә. Киткәндә тагын нервымны боздыгыз инде. Менә авызыма да аласы түгел идем дип әйтә китә. Тиз генә әйләнеп кайта. Кайтса, фәрештә. Балаларны сөя, әниләрен мактый, киләчәккә планнар кора. Сез минем нервларны саклагыз. Әнә шуңа күрә генә салгалыйм мин, дигән була. Бичара, әйбәт кеше иде. Менә кайчаннан бирле инде хәбәре юк. Исәнме, контуженмы, әсирлеккә төшкәнме, беркем белми. Мич ягылды. Әлтәфинең тагын бер инесе белән сеңлесе мәктәптән кайтып керде. Мич каршында арыш оннан каты күмәч пешерелде. Тәрәзә бузлар эреде. Әлтәфи булачак укытучы. Энесе белән сеңлесенең дәфтәрләрен тикшерде. Сораулар бирде. Энесе 6нчы класс укучысы. Ике тәрәзә арасындагы герле сәгать астында расписаниесын элгән. Аның астына көндәлек режим. Режим булай куша. Иртәнге 6да йокыдан торырга, 6 сәгать 30 минутка кадәр шәхси гигиена, гимнастика диелгән. 6 сәгать 30 минуттан 7 сәгатькә кадәр иртәнге аш. Аннары ярты сәгать өй җыештыру, мәктәпкә әзерләнү. Сәгать 8дә дәрес башлана. Режимның соңгы яртысы бераз сәеррәк. Сәгать 2дә көндезге аш, 2дән 4кә кадәр уен, тимер аякта чаңгыдашу, 4тән 7гә кадәр дәрес әзерләү, 7дә кичке аш, 8дән 9га кадәр әниңә булышу, 9дан соң 15 минут кичке прогулка һәм башкалар. Укытучы бу кагазның почмагына үзенең имзасын куйган. Янәсе шулай дөрес, шулай кирәк. Әлтәфи бу режимның ни кадәр үтәлгәнен бик яхшы белә. Крестьян баласы синең расланган кагазыңнан башка да йокыдан сикереп тора. Һәм 6да түгел, 5тә. Аның шәхси гигиенасына да ярты сәгать китми. Киез итегелеп, бузлы баскычтан төшеп, лапас кырына барып йомышлап киләсе дә, почмак яктагы комганнан битеңә 2 уч су тирәсе. Иртәнге гимнастика имеш. Ишегеңне буран күмеп киткән булса, мә сиңа гимнастика. Ә сыерга башак бирү, ә утын күртү, ә баскычны себерү, су алып кайту гимнастика имеш. Раз-двалап ятасы янәсе. Янәсе иртүк торуга тәнеңне юш сөлге белән сөрт. Ә төне буе салкын өйдә курылып ятып тез буыннарың сызласа, ә буран төне буе тәрәзә карындыгына үреп, аны зыңгылдатып чыкса, ишек янындагы сулар боз булып катса, юш сөлге белән имеш, ашум килмәгәй. Аннан ашау. Иртәнге аш, көндезге аш, кичке аш. 3 тапкыр ашарга Андрей казасы бармыни монда? Көндез аш буламыни наданнар? Көндез уртала ярып пешерелгән бәрәңге дә шәй. Аш булса кич була. Бәрәңгене ваграк турыйсың,
Тагы да куйрак булсын өчен угыштан бераз уздырасың, менә сиңа кичке аш. Юк. Әлтәфи реализм тарафдары. Әйтсеннәр аңа турыдан туры. Алыр Халимов дисеннәр. Но шыдарга кирәк. Режим кагазын сәгать астына ябыштырып, аның сеңелләрен, энеләрен тилмертмәсеннәр. Режимны дөнья үзе салды инде аны. Халимовларга режим 41 елның июнендә салынды. Ул режим мәктәп балаларына гына түгел, әнә теге зур киез итекләрнең төбенә тәпиен җиткерә алмыйча, төпсез ыштаннан бөтен булганын күрсәтеп йөрүче ташбаш малайга да кагыла. Әтиләре сугышка чыгып киткәндә, 9 июльдә саубулашкан чакта әйтте. Улым Әлтәфи диде, сезнең төп бурычыгыз бер-берегезне карашып, терәк булып яшәү. Авыр булыр, түзегез. Тишегезне кысып түзегез. Но кайтсак, икенче төрле итеп яшәрбез. Әнигезгә ярдәм итегез, сүзен тыңлагыз. Әнигез сүзе минем сүз. Минем сүз хөкүмәт сүзе. Менә ичмасам аңлашылырлык итеп әйтте. Менә бу чын барлык иде. Әлтәфи бу сүзләрне шәхси кешенең сүзләре генә итеп түгел, чыннан да хөкүмәт сүзе итеп күңеленә беркетте. Шуның өстенә хөкүмәт тә эшнең авыр икәнен яшермәде. Безнең алдыбызга, диде Сталин, шундый мәсьәлә килеп басты. Яшәргәме, яшәмәскәме? Хөкүмәт ышаныч белдерде. Безнең эшебез, диде, хагыш. Дошман тармар ителер, җиңү безнең якта булыр. Бу сүзләр барысы да Әлтәфинең яшь миенә тирән сызык булып сызылдылар. Шуңа күрә ул бер вакытта да борынын салындырмады. Авыр икән авыр. Ә инде иртән торуга юеш сөлге белән тәнеңне сөртүгә калса, гафу итәсез. Әнә, Әлтәфинең кичкенә энесе, теге ул итекләрнең төбенә аягы җитми торган малай, берәүдән дә сорап тормый. Аның үз режимы режим. Һәр Ходай бирмеш төнне кизен чылаткан була. Менә сиңа юеш сөлге. Әлтәфи энесенең сеңлесенең китап дәфтәрләрен актарганда, әнә шуларны уйлап утырды. Әйбер төргән саргылт кәгазьдән блокнот кебек итеп эшләнгән бер дәфтәрне кулына алды. 6 класс укучысы Халимов Җәүдәтнең шефлык көндәлеге. Дәфтәрнең беренче битендә шефка алган атның исеме Асавиахим. Атның яше 7дә, төсе кола, ат абзарында урыны 15-нче комнат. Хәрби хезмәткә яраклымы? РКК. Ничә аягы дагалы? 2, тешләре таза. Әлтәфине бу документ та чыгарыннан чыгарды. Әлтәфи бу атны белә. Аны Захри тае дип кенә йөртәләр. 30 елда колхозга берләшкәндә Захриның үз кулы белән җитәкләп алып килеп тапшырган биясеннән туган ул. Асавиахим имеш. Моны инде мөгаен мәктәптә кушканнардыр. Дөрес, атның яше 7дә. Дөрес, аның төсе кола, алга аяклары дагалы. Әмма Асавиахимга синең Җәүдәтеңнең сары кәгазьле дәфтәре түгел, ә арыш онына булгаткан башак кирәк. Көненә ярты гына чиләк сулы кирәк, бер генә кочак клевер яки суллы вика кирәк. Әнә шулар булса, ул кола ат мин сиңа әйтим, бөтенләй исемсездә менә дигән итеп яшисе. Колхозда аннан да тырыш, аннан да әйбәт холыклы ат юк. Әлтәфи күрде аны бүген ат абзарлары янынан кайтканда. Янбаш сөякләре чыккан, кабыргалары санарлык, эче тартылган, нәкъ географ кебек. Йоннары озынайган. Аңа соң шефлык кирәкмени? Ләкин бер карусыз авыр йөкне өстери әле ул бичара. Бу сугыш кешеләрне генә түгел, бөтен тереклек дөньясын әллә нишләтте. Җигүчесен санламыйча, тегеләй-болай чыгымлаучы атлар бар иде. Хәзер андый нәрсә юк. Көтүдән сыер качу, башка авылның уҗым басуны элдертү, күбенү бар иде. Хәзер андый сыер юк.
Бәрәңге уңмаган, җиләк-җимеш бөтенләй булмаган еллар очрыйды. Хәзер бәрәңгене алып бетерер хәл юк. Урмандагы җиләкнең исәбе-хисабы юк. Сугышка кадәр аяк йөзеннән үскән печән үзәнлекләрдә хәзер билдән. Табигать үз баласына шулай хәлдән килгәнчә ярдәм итә. Әлтәфи сары кагаздан тегелгән дәфтәрне ябып куйды. Юк, ничә әйтсәң дә, Әлтәфи укый торган училищеда реализм көчлерәк. Анда ичмасам коридорга килеп керүгә бер плакат тора. Шәле башыннан төшеп торган бер апа бармагын төртеп синнән сорый. Фронт өчен син бүген нәрсә эшләдең? Яхшы билге алу ди немец теле укытучысы, фронтка ярдәм. Менә бу ичмасам мәсьәләнең конкрет куелышы. Атка кенәгә ачып шифлык итү генә түгел бу. Аннан соң коридорның икенче башында бер шигырь бар. Плакат формасында эшләнгән. Моны шулай ук немец теле укытучысы үз кулы белән язып белде. Тупла иптәш бөтен иҗатыңны, бөтен көчең, акыл, сәләтең якынайту өчен кан эчүче фашизмның үлем сәгатен. Менә шул ике плакат училищеның ишеген ачып килеп керүгә бөтенләй икенче атмосфера тудыра. Әлтәфи әнә шул конкрет кырыс атмосфера кешесе. Ул реаль дөнья кешесе. Училище студенты Халимов үзеннән кече туганнарының да шундый булып үсүләрен тели. Савиахим ул класста кушылган матур исем генә.